Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба кайбер темалар турында. 5 елдан соң ниһаят максатларына ирештеләр. Суар поселогында газ кертү эшләре тамамланды. Аяз Гыйлячев исемендәге Татар драма театры чираттагы премьерага әзерләнә. Шәһәрдәшләрне нәрсә көтә? Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоқтыруның 550 яңа очрагы ачыкланган, шуларның 113-18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә, 101 кеше хастаханәгә салынган, иң күп авыручылар Казанда 206 кеше һәм Ярчаллыда 54 кеше. Шулай итеп 16 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 132,274 очрагы билгеләнгән, аларның 113,660 терелгән, 1444 узган тәүлектә. Суар поселогында яшәүчеләр йортларына газ үткәрүгә иреште. 5 ел дәвамында 14 йорт газ үткәргеченә ялганудан мәхрүм итә. Төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итеп хатлар язганнан соң гына ниһаять алар үз теләкләренә иреште. Газлаштыру программасына эләктеләр. Хәзер Суар поселогын тулысынча газ кертелгән авыл җирлеге дип атарга мөмкин. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Екатерина Тихонова гаиләсе белән Дмитрий Бәдретдинов урамында торалар. Алың сүзләренчә, бу урам утрау сыман Суар поселогыннан аерылып торган. Поселокта яшәүчеләрнең күбесенә күптәннән газ кертелсә, 3 урам моңарчы электр гына кулланып яшәргә мәҗбүр булган. В 2015 году мы получили земельные участки. С 2016 года я начала писать везде письма. Вначале как бы по городу Набережная Челная. Нам отвечали то, что нет финансирования. Ну и потом я уже прямиком вышла на Казань, потому что затопление выходит очень дорого. Екатерина Тихонова республиканың сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасарына хат белән чыга. 1 елдан соң аның урамы һәм тагын 2 урам газлаштыру программасына эләгә. Мы живем вот с бабушкой тут в этом доме и очень долго ждали газ, потому что платили за электричество большие деньги. Вот. Ну, рады, очень рады, что газ наконец хоть поменьше платить будем. Газ турбаларын агымдагы елның февраль азагында сузуга киришәләр. Горизонталь бураулау ысулы белән 700 метрга якын газ турбасы Дмитрий Бәдретдинов, Герасименко һәм Николай Кашаев урамнары буенча үткәрелә. Зәңгәр ягулык белән тиздән 14 йорт куллана алачак. По программе дегазификация безнең 14 и газ белән кертергә тиеш иде. Бүгенге көнгә менә бу Дмитрий Бәдретдинов белән Герасименко да 10 дом, 10 и Николай Кашаева да 2 йортка, берсе аның частный дом, берсе мәчеткә кертелде. Йорт хуҗалары белән килешүләр инде төзелгән. Хәзер газны җибәрү бурычы тора. Зәңгәр ягулык май аеннан да иртәрәк булмаячак. Газга җылылык сезоны тәмамлангач кына тоташтырачаклар. Лилия Хабибҗанова, Айдар Мусин, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Аяз Гыйлячев исемендәге Татар драма театры чираттагы премьерага әзерләнә. Чолалар һәм шаулы кунаклары өчен Каюм Насыйри повесте буенча Әбүгали Сина спектакле куелачак. Спектакльне әзерләүдә Мәскәү һәм Казан командасы хезмәт куя. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Каюм Насыйри повесте героя Әбүгали Сина Урта Азияда туган, 5 яшендә ул гаилә белән Бухарга күченә. Анда төрле феннәрне үзләштерә, малай искиткеч башлы, аңлы була, тиз укый. Үз яшенә хас булмаганча ул аң белем үсеше ягыннан нык алга киткән була. 14 яшендә инде медицина белән кызыксына башлый, иң катлаулы авыруларны карый, фән буенча яңа үрләр яулый. Шебутной, шустрый, он как бы успевал, если бы он не был таким быстрым, как бы он все успел это запрограммировать, как бы начитаться. Он смотрит позитивно на жизнь, скажем так. Веселый, счастливый. Вот, и желает, чтобы всем было хорошо и все было прекрасно. Спектакльне әзерләүдә Мәскәү һәм Казан командасы эшли. Анда Гетиста укучы режиссер Гөлназ Минкина да кергән. Яшь белгеч сүзләренчә, Каюм Насыйри повесте буенча спектакльдә сценарийда бераз үзгәрешләр дә планлаштырыла. Анда серлелек, тылсым һәм биюләр күп. Планируется, что это будет
такая интересная история, потому что не просто у нас структура драматического спектакля, есть в том числе и отголоски, грубо говоря, мюзикла. Мы стараемся использовать все, чтобы это было красочно, ярко, для того, чтобы это было интересно детям. Шоулар премьерна 25 мартта карый алачак. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Тәмле файдалы һәм арзан бәядән Камчатка балыгы һәм уылдыгы ярминкә күргәзмәсе шәһәрдәшләрне сөендерүне дәвам итә. Диңгез деликатесларының зур ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак, аларны Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Ассортиментта ысланган балык һәм диңгез продуктларының 35тән артык түрі бары. Деликатеслар арасында акбалык, киш, учпал, тусынерка, ирак көнчыгыш, корюшкасы, шулай ук бик эксклюзив продукт затлы чавыча. Барлык продукциядә табигый ысул белән ысланган, киштәләрдә табигый кызыл улдыкны да очратырга була. У нас очень вкусная икра, крупнозернистая, слабосоленая, прям зернышко к зернышке. Очень полезная детишкам, беременным. Всем рекомендуем. Камчаткадан туры шоулар өстәленә тәмле һәм хуш исле киштәләр янында иртәдән үк озын чират тезелә. Шоуларның сүзләренә караганда Камчатка балыгы һәм уылдыгы файдалы гына түгел, бик тәмле дә, һәм булар барысы да арзан бәядән. Первый раз. Вот решили попробовать. Рекламируют, но сейчас мы попробуем, узнаем. Что сегодня взяли? Чавычу, слабосоленую. Они хорошо посолены и вообще очень вкусные. Нежное мясо такое. Унығым 2 яшьтә, икенче тапкыр килгәндә зәмәләкәсем яшиләр. Әби, баба, бак, менә шуның өчен тоттык, хәзер шулар менәсе булгач тагын алабыз. Җылышып ашыйбыз инде бик тәмле. Теге юлы да алдык, бу юлы да алдык. Менә хәзер телевизордан күрдек тә, әйдә ди балыкка ди. Үзегезне һәм якыннарыгызны тәмле һәм файдалы диңгез ризыклары белән сөендергә ашыгыз. Аларны 19 мартка кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә искерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сүзең белән сау бул, ашам, исән-имин булыгыз. Не для тебя, любовь моя. 20 марта. ДК КамАЗ. Инна Вальтер. Любимые хиты и новые песни. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 марта. ТЦ Green, первый этаж. 25 марта. ДК КамАЗ. Новые русские бабки с новой программой «Комиксы».